Өрәңге яфраклары бигрәк үзенчәлекле инде. Менә бу яфрак өч өлештән тора. Өрәңге яфраклары көз көне бик матур төсләргә керәләр. Аларны өлкәннәр дә, балалар да ярата. Өрәңге, өч, өлеш, көз, өлкән дигән сүзләрдәге Ө хәрефен өйрәнербез бүген. Мин Гөлфия апа, сине күңелле әлифба дәресендә сәламлим. Ө бигрәк йомшак, нечкә аваз. Ө хәрефе өмет, өн, өзек, көн, төн сүзләрендә дә очрый. Ө хәрефенең язылышын без җырдан соң карап китәрбез. Яңгыр түгел, кар да түгел, яфраклар ява җиргә. Көз турында җырлыйм әле, кушыл син яңа җырга. Көз турында җырлыйм әле, кушыл син яңа җырга. Сары, сары, сап-сары агачның яфраклары. Җил исә ява яфрак, көзнең матур чаклары. Сары, сары, сап-сары агачның яфраклары. Җил исә ява яфрак, көзнең матур чаклары. Оча яфрак, уйный яфрак, һаваларда әйләнеп. Бүген, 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 бүген яфракларның бәйрәме. Бүген, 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 бүген яфракларның бәйрәме. Сары, сары, сап-сары агачның яфраклары. Җил исә ява яфрак, көзнең матур чаклары. Сары, сары, сап-сары агачның яфраклары. Җил исә ява яфрак, көзнең матур чаклары. Дустым, ә хәзер Ө хәрефен язуга күчик. Иң беренче басма хәрефкә игътибар ит. Кара әле, ул О хәрефенә бик охшаган бит. Уртасында сызык кына бар. Әйдә әле бергәләп бу хәрефне яңадан язып карыйбыз. Түгәрәкне башлыйбыз, аска таба төшәбез, түгәрәклибез, өскә менгерәбез һәм тоташтырып куябыз. Онытмыйк, уртасында бер сызык бар икән бит. Сызып куйдык. Ә хәзер язма хәрефне карыйк. Әнә җил искән дә ул авышып киткән, күрәсеңме? Әйдә әле бергәләп. Менә шулай аска таба төшәбез, түгәрәклибез, әйе, өскә таба менеп китәбез дә тоташтырып куябыз һәм тоташтырган өлешеннән уртага сызык сызып куябыз. Менә шундый ул Ө хәрефе. Булдырасың, дустым. Курайларда көз көйләрен уйнап, агачларны сары төскә буяп, куакларга җиләк-җимеш элеп, агач төпләренә гөмбә тезеп, урман буйлап алтын көз йөри. Балаларны мәктәпләргә дәшеп, аяк асларына яфрак чәчеп, тәрәзәләрне яңгыр белән юып, күп кошларны җылы якка куып, урман буйлап наян көз йөри. Көз ул табигатькә бик күп төсләр алып килә. Яфраклар алтын, сары, кызгылт сары төскә керә. Дустым, син дә табигатьне күзәт, анда матур төсләр эзлә. Ә мин синең белән хәзергә саубуллашам, киләсе дәрестә көтеп калам. Сау бул! Кайлар, а? Монысы да юк. Мин синең яныңа килдем. Ах, син, кил әле монда, мин хәзер сине тотам. Кирәгеңне дә бирәм. Уенчыкларымны син алдыңмы? Син миннән курыкмыйсыңмы? Юк. Алай булгач, мин сиңа аларны болай җиңел генә бирмим. Бир, алайса әтигә әйтәм. Юк, мин аларны тылсымлы өчпочмакка тыгып куйдым. Ә мин аларны ничек алам? Менә сиңа өч тартма. О, монда биремнәр. Хәр тиз генә эшлим дә, озак итеп уйныйм. Я, бу нәрсә? Хей, нәрсә, нәрсә, шуны да белмисең. Агач яфрагы, өрәңге яфрагы. Ә? Өрәңге агачыныкы икәнен беләсең? Хм, ярар. Өрәңге клен яфрагы. Русчасын да беләсең. Ярарсың. Икенче тартманы ач әле. Ач, ач икенче тартманы. Монсын гомереңдә дә белә алмассың. Уенчыкларың да миңа калачак. Ха-ха-ха-ха. Без аның белән рәхәтләнеп чәй эчәбез. Ярар. Әйдә, өченче тартманы ач әле. Ач, ач. Бу бит буш. Ул буш түгел. Тыңла. Табышмакның җавабын уйла. Дүрт туган бер түбә астында яшиләр. Я, нәрсә була? Эй, бу бик җиңел өстәл була. Зөбәйдә барысын да белде. Өрек тә юкка чыкты. И, рәхмәт, Зөбәйдә. Син бик батыр кыз икәнсең. Бу куркыныч өрек мине дә шул тылсымлы өчпочмакка бикләп куйган иде бит. Әле монда әти юк иде. Әти дә булсамы, без аны үзебез бикләп куяр идек. Зөбәйдә, син бик тылсымлы сүзләр дә әйттең. Өрәңге, өрек, өстәл, өчпочмак. Алар тылсымлы сүзләр идемени? Әйе, тылсымлы. Шуңа күрә мин сиңа уенчыкларыңны да бирәм. Ә үзем өйгә кайтам. Рәхмәт, сау бул, Ö хәрефе. Дуслар, лайклар куегыз. Өрәктән куркмагыз.